Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мингазетдинова Алсу Равил кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан безнең тапшыру аркылы аны апасы Рәйсә, җизнәсе Сәид, племяннигы Үмәр тормыш иптәше Гүзәл балалары белән, племянницасы Мәрьям тормыш иптәше Рамил балалары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1966 елның 13 ноябрендә Зур Ширикле авылында күп балалы гаиләдә өченчесе булып якты дөньяга аваз салган. Авыл мәктәбенең 8 сыйныфын уңышлы килеш тәмамлап, Сызрань шәһәренең педагогия училищесына укырга керә. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак янәдән туган авылына кайта. Хезмәт юлында туган авылы мәктәбендә башлап җибәрә. Һәм берничә ел шушында эшләп, Тольятти шәһәренә күчеп китә. Анда исә ул сәүдә тармагына күчә һәм нәкъ шунда булачак тормыш иптәше Илдарны очрата. Шул кадәр матур пар, тату гаилә булып, мәхәббәттә ике улларын үстерделәр. Бүгенге көндә инде ул яшь һәм бик ягымлы әбекәй буларак та гомер сөрә. Безгә килгәндә ул иң беренче ярдәм кулы сузучыбыз. Шул кадәр үз сеңлемнең никадәр миңа якын икәнен аңлатып та бетерә алмыймын. Һәр вакыт аның килүен гаиләсе белән бик көтеп алам. Үзләре дә алар ачык шат йөзле. Һәр вакыт кайчан барма табыны корган, күңел йөзе бары бәхет нуры өләшеп торгандай була. Ә бит тормыш дигәне, язмыш дигәне аны гел башыннан гына сыйпап тормады. Киресенчә, алларында җитәрлек киртәләр дә куйды. Әмма ул гомердә сынмады да, сыгылмады да дияргә кирәк. Яраткан сеңелем, кадерле апабыз, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Раббым, алдагы көннәрең гаиләң янәшәсендә бәхеткә, шатлыкка, саулыкка гына теренеп уссын. Синдәйләр сирәк очрый. Күңелеңә күрә көнеңне дә насыйп итсен. Без сине бик яратабыз, сөеклебез. Алсу сеңелем, туган көнең белән. Бүген сиңа шулай эндәшәм. Күңел түрендә йөрткән сүзләрне шигырь аша сиңа җиткерәм. Ни арада узды бу гомер дип уйлыйсыңмы сеңелем ичеңнән? Сине тормыш юлың ис китәрлек, гел сокланам якыным үзеңнән. 55-не сиңа биреп булмый, әле бит син кызлар шикелле. Синең белән аралашу рәхәт, мәңге җаным бул син бәхетле. Син бит миңа әнием кебек якын, ачык йөзле һәм дә мәрхәмәтле. Кияү белән тигезлектә яшә, бик якын итәбез без сезне. Балаларың өчен үрнәк әни, оныкларны карашкан мәлең. Барысы өчен олы рәхмәт сиңа, белеп яшә тормыш кадерен. Юбилеең котлы булсын сеңелем, изге теләкләрдә калабыз. Алсу җаным, син онытма берүк, без бит сине шундый яратабыз. Хөрмәтле Алсу Равиловна, матур теләкләр арты шундый ук җырда яңгырый, кабул итегез. Туган көн гомер бәйрәмең, сузды кулларын, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма.
yaşa күзләрең, туган көннәр кабатлансын, тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә бул картайма. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә бул картайма. Мәңге яшә